Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр! Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбызның тормышын һәм яшәешен яктыртучы татарлар тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге программада Шәхесләр сәхифәсендә рәссам Мөдәррис Минһаҗев. Әгәр дә рәссам булып китмәгән булсам, театр артисты булып эшләгән булыр идем. Я булмаса журналист та булырга теләгем юк түгел иде. Татар федераль мөхтәрияте конференциясе. Әгәр дә сез уйлыйсыз икән, җиңел генә мәктәп ачарга дип, татарча укытабыз дип, алай гына барып чыкмый. Уфада Тукайга һәйкәл ачылуга әзерләнәләр. Тукайга һәйкәл ачу бу бик зур вакыйга. Әлбәттә, яшьләр өчен монда килеп инде без Нур кырында, Нур фонда гына фотога да төшмичәкбез, Тукай кырында да фотога төшәчәкбез. Оренбургта татар кызын сайлыйлар. Токмач кисүне әни белән электән үк өйрәнә идек инде. Конкурска булгачтын вакытка да кисеп карадык, әни белән кем тизрәк кискәнен карадык. Казахстанда яшәүче милләттәшләребез. 1892 елны Оренбургдан монда килә минем бабаем Курбанаев Әхмәт Фазыл. И килә дә монда Татарский слободканы сала башлый. Татар милләте беренче чиратта шәхесләре белән дан тота. Алар халкыбызның йөзек кашы үрнәге, илһамчысы, алган дәүчесе. Татарның тырыш, талантлы, зыялы ул кызлары бик күп. Шуларның берсе күренекле рәссам Мөдәррис Мөхетдин улы Минһаҗев. Картиналарында татар милләтен танытучы оста ул. Мактаулы исемнәре дә бихисап. Россия Гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле академигы. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Шамил Бикчурин исемендәге премия лауреаты. Татарстан Рәссамнар берлеге рәисенең беренче урын басары да ул. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының халык рәссамы Мөдәррис Минһаҗев. Үземне белгәннән бирле күмердән рәсем ясап башлаган идем, күмердән. Әти күрми торган мичнең арт якларына. Аннан соң эләгә иде. Аннан соң коймаларга рәсем төшерә идем. Аннан соң менә бу җир яңгырдан соң бераз йомшый бит. Таяк белән рәсем ясарга ярата идем. Ә инде иң кечкенә вакытта тәрәзә парлана бит, инең шунда бармак белән мин гөлләр ясарга ярата идем. Гаҗәеп җитез, тик тормас холыклы, эш сөючән һәм дуслар җыярга яратучы рәссам ул. Эшли, молодец, бик эшли торган кеше, бик күп эшли торган, пленэрлар уздыра, Казанда, районнарда, Мәскәүләрдә оештырабыз күргәзмәләр. Эшли торган бик яхшы рәссамыбыз. Иҗатында үҗәт кеше. Иҗатында. Менә ул бер тоткан мәсләген, менә шушы юлыннан тайпылмыйча, инде менә мин белгәне генә 41 ел элек иҗатында шушы тоткан юлына турылык күренеп тора, чагылып тора. Мөдәррис Минһаҗев безнең татар сәнгатенә, бүгенге көн татар сәнгатенә ниндидер яңа бер шаукым алып килде. Чөнки безгә менә шушы милли моңнар, милли сурәтләр, милли орнамент, милли бизәкләр, милли төсләр, милли йөзләр, болар безгә җитми башлаган иде. Хатын-кызның зифа гәүдәсе дә күз алдына килеп баса, алкалар чулкылдый башлый күз алдында. Менә шундый зур ни шигъри дөнья тудыра. Бу күргәзмәсе аның үзенчәлекле, һәм монда ул бөтенләй икенче бер юнәлештә, декоратив сәнгать юнәлешенә кереп киткән. Орнаментлардан гына тора торган күргәзмә оештырып була икән. Әле мондый күргәзмә булганы юк иде. Без матурлык яратабыз һәм шушы матурлыкка сокланабыз. Менә мин инде шушы матурлыкны тудыручы Мөдәррискә тагын да уңышлар теләп калам. Ә милли бизәкләргә булган мәхәббәте балачактан килгән. Мин менә үземне белә башлаганнан бирле матурлык кочагында үскән кеше. Беренчедән, мин яткан мендәрләр, тәрәзәбез кошагалары, юрган тышлыклары, бөтенесе минем әнием кулы аша үткән. Чыннан да шул хәл булса була икән, бу бизәкләр мине рәссам итеп күтәргәндер дип уйлап торам менә хәзер. Әйе, татар сынлы сәнгатендә үзенең кабатланмас милли эзен салучы рәссам ул. Балачакка тәрәзәне ачып җибәреп, аннан милли хисләр, милли моңлар, көйләр ишетелгәндәй булды. Без бит авылда тугач, Күзебезне ачкач та иң башта күрдек әниләребезнең чиккән матур бизәкләрен. Бу буыннардан буыннарга килгән көй безнең, бу татар моңы, зары да шунда. Мөдәррис абый татар орнаментларын ярдәмче инструмент итеп кенә кулланмый. Әгәр дә Шамаилнең кырыйларында карасак, без анда орнамент кырыйлардан бара. Татар орнаментларын менә шулай махсус мөстәкыйль итеп рәсем рәвешенә, аерым рәсем рәвешендә биргән бердән-бер рәссамнарның берсе. Минем өчен бу Кол Шәриф мәчете бу иң изге урыннарның берсе. Монда бит Кол Шәриф, монда соңгы каны тамманчы шунда көрәшкән, яклаган Казаныбызны. Гомумән, бу татар дөньясы өчен Мәккә дип әйтәм мин моны. Дулкынланып, әлбәттә, кабул иттем һәм инде әле бераз вакыт бар иде, бер 10 көнләп, 20 көнләп дигәндәй, шул 10 көн эчендә мин көн-төн ясадым бизәкләрне һәм инде менә хәзерләп куйдым да, килеп-килеп карыйм. Әлбәттә, бик күп күрәм төтәс әйберләрен, әмма ләкин аңладым, бу татар бизәкләре бу диңгез кебек икән, моның иге-чиге юк. Мөдәррис Мөхетдин улы Минһаҗев 1953 елда Татарстанның Шәмәрдән бистәсендә дөньяга килә. Ижау дәүләт университетының нәкыш һәм графика бүлеген тәмамлый. Арча мәдәният йортында сәнгать остаханәсе оештыра, диварлар бизәү белән шөгыльләнә. Аннан Түбән Кама шәһәренә күчеп китә һәм сәнгать студиясе ача. Мәктәп, училище интерьерларын, Кызыл Чишмә бистәсе мәчетен бизи. 1998 елдан рәссам Лениногорск шәһәрендә яшәп иҗат итә. Аннан Казанга кайта. Әтием дә шулай ук тик тормас иде. Менә печән чапканнан соң атка печәнне ти, алдан үзе йөгереп бара, менә монда ди чокырга төшмә, монда багана арасына кысылма дип әти алдан йөгереп бара иде. Мин артка утырып кечкенә генә малай, әти әйткәнчә бара идем. Менә тар җирләргә кермә, кереп кысылырсың да йөгең аннан соң атын тартып чыгара алмас дип. Менә әти хәрәкәтчән, бетерчек кебек кеше иде. Ә рәссам булмасам, бәлки театр артисты булыр идем, ди. Минем җыр-моңга, җырга ноль, теге музыкальный ишетү әйбәт. Әмма ләкин менә бу театр артисты сөйли торган менә, гомумән сөйләм телен шул хәтле яратам. Гомумән, хатта менә кемдер сөйли, мәҗлесләрдә матур итеп тост әйтә. Кара әле, әйтәм, ничек әйтә белүчеләр бар бит дип, мин гел соклана идем телнең матурлыгына, татар теленең аның музыкаль булуына. Һәм инде чыннан да менә әгәр дә рәссам булып китмәгән булсам, театр артисты булып эшләгән булыр идем. Я булмаса журналист та булырга теләгем юк түгел иде. Бәхетле генә түгел, бу минем яшәешемнең менә шундый яшәешем бу минем, әйе бит. Мин шуның белән яшим, шуның белән куанам. Гаиләм дә шуны белә, алар да минем менә эшкә киткәнемне күрәләр, көтеп алалар. Гомумән, рәсем сәнгатеннән башка мин инде үземне күз алдына китерә алмыйм. Бөтен дөнья татарларына булган хөрмәт хисләрен дә белдерәсе килде. Үз телләрен югалтмасыннар, чөнки тел беренче шул алып керә безне аралашуга. Инде телдә булмый икән, һәр замана икенче, инде шушы җыр-моңнарыбыздан аерылмасыннар иде. Инде җыр-моң дигәннән ансы да калып торырга мөмкин, хет татар дуслары белән туганнарын югалтмасыннар иде, аралашсыннар иде, туганнар. Туганның хәлен белү ул бит бик изге эшләрнең берсе. Кешеләргә карата да гаҗәеп сизгер җанлы, кайгыртучан, олы йөрәкле шәхес. Шуңадыр Мөдәррис Минһаҗевның остаханәсендә дә һәрвакыт кунаклар. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Россия төбәкләрендә татар милли мәдәни мөхтәриятләренең саны ел саен арта. Шуның белән бергә аларның эшчәнлеге дә киңәя, зур колач ала. Бу хакта федераль мөхтәриятләрнең чираттагы хисап сайлау конференциясендә Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәров хәбәр итте. Казанга илебезнең 38 төбәгеннән килгән делегат республиканың мәдәният һәм мәгариф министрлары белән очрашты. Үзләрен борчыган мәсьәләләр хакында аралашып, мөхтәрияткә яңа президиум һәм рәис сайладылар. Төбәкләрдәге татар лидерларының зур җыенда яңгыраган кайбер уй-фикерләрне Рәмис Сафин да тыңлады. 4 елга бер тапкыр уза торган хисап сайлау конференциясен оештыручылар быел аны татарлар өчен кадерле бинада, Казанның Бауман урамындагы элеккеге матбугат йортында уздырырга булганнар. Ни кызганыч, хәзер монда китап кибете дә, нәшриятта юк инде. Аларны заманча ресторан һәм кунакханә алыштырган. Дөрес, яңа хуҗалар узган гасыр рухын саклаган һәм татар әдәбиятына кагылышлы кайбер тарихи урыннарны калдырганнар. Бинаның һәр катындагы баскыч мәйданчыкларында бөек шагыйрьләребез Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил иҗаты, гомумән татар әдәбияты, татар китабы турындагы кызыклы экспонатлар белән дә танышырга була. Ә менә хәзер без элеккеге матбугат йортының данлыклы Габдулла Тукай клубы бинасында. Биредәге диварлар әле дә татар әдәбияты классиклары Муса Җәлил, Һади Такташ, Габдрахман Әпсәләмов, Гариф Ахунов һәм тагын бик күп бик күп татар язучыларының тавышларын саклый сыман тоела. Федераль автономия советының чираттагы утырышы да шушы ук бинаның Нагай залында узды. Зур залга илебез төбәкләрендә татар милли хәрәкәте лидерлары, автономиянең совет әгъзалары җыелган. Очрашмаганга берничә ай гына булса да, аралашыр сүзләр байтак җыелган, проблемалар да җитәрлек. Хәзерге көннәрдә биш мәктәпне җабасылары килә. Неэффективный, имеш, оптимизация. Җыйдык үзебезнең шәһәрдә алтмышлаган татар укытучысын. Аларны татар телен беләме, белмиме, барыбер татар җанлы бит инде безнең. Алар үзләрен татар кешесе дип саный. Алып килдек аларны Казанга. Күрсәттек монда аларга Казанны, Министерство образования, аннары конгресста булдык. Bundan кайткач алар җаны тәне белән безгә хәзер эшкә булышалар. Соңгы вакытта кайбер төбәкләрдә Россия телеканалы аша бара торган татар телевизион тапшыруларын ябу фактлары турында да сүз чыкты. Ул в целом бөтен ил буенча, кстати, бара шундый ситуация. ВГТРК һәм башка федераль кайбер каналлар регионнарда булган милли тапшыруларны я җабалар, я әйтәләр, менә калдырабыз, үзегез акча түләгез, үзегез булдырыгыз дип, шундый хәл китте. Без хәзер комитет исеменнән министерствога запрос җибәрдек. Мин иртәгә понедельник Муткога җибәрәм шундый ук запрос хөкүмәткә. Бу нинди хәл? Бу нәрсәгә бәйләнгән? Ни өчен шулай эшләнә дип? Нәрсә, ВГТРК безнең шуның кадәр ярлымы хәзер? Кайдадыр татар тапшырулары ябылса, Иваново өлкәсендә киресенчә ачарга йөриләр. Килде директор Ивановского общественного телевидения, который создано недавно Иваново өлкәсендә. И ул предложил безгә бер сәгать бушлай передача, атнасына бер сәгать. Татар телендә. Татар телендә. Быел төбәкләрдә узачак күп чаралар Татарстанның 100 еллыгына әзерлек уңаеннан милләт тарихына, аның шәхесләренә багышланган. Санкт-Петербургта шундый рәсемче бар иде, Майоров дигән, Игорь Майоров. 100 еллыгына Тукайның тууына ул 100 портрет ясап калдырган. Менә без шуны белеп, хәзер бездә анда частный коллекционер бар. Шул портретларның 18-е табылды. Менә ул портретларны инде бик зур теләк Казанда күрсәтергә. 12 апрельдә хатын-кызларның 3нче җыены булачак. Анда инде хатын-кызлар җыелып, аралашып, фикерләр белән бүлешеп, аннан соң инде Нижгарбикә конкурсында дәвам итәбез. Рәзән төбәге татарлары исә быел җәен Сөембикә ханбикәгә һәйкәл куярга ниятләп йөриләр. Сейчас мы занимаемся с проектом благоустройства территории сквера имени казанской столицы Сююмбике. Осталось только поставить памятник. А сквер, Алла бирса, уже в этом году, в июле месяце, августе он уже будет. Самара өлкәсендә 10 елга якын Мирас халык иҗаты фестивале уза. Быел ул халыкара статуска ия булган. Приглашаем без жюриганда и Казаннан, Китайдан, он даже международный, значит, Франциядан так килергә тиешләр, Финляндиядан, значит, жюрига. И вот онда инде безнеке, без каядыр көтәбез инде бер 400 участниклар. Мәгълүм булганча, Татарстан хөкүмәте моннан 7 ел элек Россия төбәкләрендә эшләүче автономияләргә 5 миллион сум күләмендә грантлар конкурсы игълан иткән иде. Узган ел автономия рәисе Илдар Гыйльметдинов үтенече буенча президент аның күләмен 10 миллион сумга күтәрде. Ул акчага төбәкләр һәр төрле чаралар уздыралар, милли киемнәр тектерәләр, китаплар чыгаралар. Узган ел шул акчага Ульяновскида легендар шагыйрь Гакил Сагыйровның Шатланам мин җырлар булып калума дигән китабы чыккан. Ә Мәскәү татарлары исә И туган тел, и матур тел дигән дәреслек эшләгәннәр. Бу китапның иң максаты аны гаиләләрдә кулланырга мөмкинчелек булсын өчен. Икенче көнне федераль автономиянең хисап сайлау утырышы Татарстанның мәдәният министрлыгында дәвам итте. Утырыш эшендә Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәровның, министрларның да катнашуы республика җитәкчелегенең читтә яшәүче татарлар язмышына битараф булмавы хакында сөйли. Чөнки татарларның бары тик 30% гына Татарстанда яши, ә 70% башка төбәкләрдә һәм чит илләрдә гомер итә. Бүген аларда да телне саклау иң зур проблемалардан санала. Шуңа күрә автономия рәисе һәр вакыттагыча күпләрне борчыган байтак проблемалар белән бергә төбәкләрдә татар мәктәпләре ачу мәсьәләсен дә читләтеп узмады. Әгәр дә сез уйлыйсыз икән, җиңел генә мәктәп ачарга дип, татарча укытабыз дип, алай гына барып чыкмый. Үзегез күрәсез, менә мин Төмән мәктәпләре буенча әйттем, 52-нче, 53-нче. Менә Дмитровград, Ульяновскида эшләп килә. Самарада Яктылык мәктәбе, Саратовта мәктәпләр бар. Нәрсә хисабына алдыралар, барыгыз да беләсез. Рус теле, математика фәннәре буенча башка шәһәрдәге башка мәктәпләргә караганда хәтта күрсәткечләре югары. Дүрт елга бер тапкыр уза торган конференциядә яңа рәис һәм башкарма комитет та сайланды. Делегатлар бу мөһим эшне бер тавыштан кабат Илдар Гыйльметдиновка ышанып тапшырдылар. Казаннан Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Уфада Тукайга һәйкәл ачылуга әзерләнәләр. Тукайга һәйкәл ачу бу бик зур вакыйга. Әлбәттә, яшьләр өчен монда килеп инде без Нур кырында, Нур фонда гына фотога да төшмичәкбез, Тукай кырында да фотога төшәчәкбез. Оренбургта татар кызын сайлыйлар. Токмач кисүне әни белән электән үк өйрәнә идек инде. Конкурска булгачтын вакытка да кисеп карадык, әни белән кем тизрәк кискәнен карадык. Казахстанда яшәүче милләттәшләребез. 1892 елны Оренбургдан монда килә минем бабаем Курбанаев Әхмәт Фазыл. И килә дә монда Татарский слободканы сала башлый. Апрель аенда Башкортстанда Татарстан Республикасы көннәре үтәчәк. Шул уңайдан Нур татар дәүләт театры алдында бөек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл ачылыр дип көтелә. Әлеге вакыйгага игътибарны арттыру максатыннан күрше төбәкнең актив яшьләре вәкиле Альбина Гыйльданова үзенчәлекле флешмоб игълан иткән. Акция Тукай йөрәктә хэштегы белән социаль челтәрләрдә чыгачак. Миләүшә Латыпова дәвам итәр. 17 апрель Татарстан Республикасы көннәре ачылачак. Тантаналы чаралар рәтендә милләттәшләребез көтеп алган вакыйга Габдулла Тукайның һәйкәлен ачу аерым бер урын алып тора. Бөек татар шагыйренең таш сынын популяр скульптор Владимир Дворник куйган. Бу вакыйгага Башкортстанның татар яшьләре битараф калмаган. Уфа студенткасы Альбина Гыйльданова татарча шигырьләр укып видео яздыра һәм социаль челтәрләрдә күрсәтә. Аның блогында күпчелек роликлар Тукай кызы хэштегы астында чыга. Менә кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сәхралар тора балкып. Үзенчәлекле видеоблогын Альбина 2 ел элек башлаган. Ул поездда китеп барган вакытта рельс тавышына колак сала һәм кинәт Әнгам Атнабаевның популяр шигырен исенә төшерә. Тиз арада беренче видеоролик туа. Шушы видеоны ошаттылар, яраттылар, күп комментарийлар яздылар. Татар блогерлары да үзләренә кертә башлады. Шунда минем яраткан татар телем, татар малай, кызык-мызык. Татар шигъриятенә гашыйк Альбина төрле авторлар иҗатын барлый. Әмма видео өчен бары тик күңелгә якын булганнарын укыйм, ди ул. Роликларны эшләргә гадәттә Альбинага әнисе ярдәм итә. Ул видеога төшерә. Соңгы вакытта үзенчәлекле иҗатка блогерның иптәш егете дә кушылган. Миңа барсы да бик зур терәк, барсы да булышалар. Башкортстанның актив татар яшьләре вәкиле Альбина Гыйльданова әйтүенчә, Уфада куелачак Тукай һәйкәле яшьләрне берләштерергә, милләткә мәхәббәтне арттырырга да ярдәм итәчәк. Тукайга һәйкәл ачу бу бик зур вакыйга. Әлбәттә, яшьләр өчен монда килеп инде без Нур кырында, Нур фонда гына фотога да төшмичәкбез, Тукай кырында да фотога төшәчәкбез. Яшь парлар бик күп йөрер дип ышанам. Гомумән әйткәндә, Тукай бит инде ул. Тукайсыз татар булмый. Уфада Тукайыбызга һәйкәл кую уңаеннан мин сезгә үзенчәлекле бер флешмоб тәкъдим итәсем килә. Тукай ул безнең йөрәктә. Шуңа күрә кулларыбызны йөрәк формасында йөрәк түренә куеп, аның шигырьләреннән 1, 2, 4 өзек укысак, бик шәп булыр дип уйлыйм. Мәсәлән, театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы узган гомерне уйлатадыр. Тукай йөрәктә акциясен оештыручы Альбина Гыйльданова әйтүенчә, әлеге флешмобны ел әйләнәсендә дә дәвам итәргә мөмкин. Миләүшә Латыпова, Татарлар, Уфа. Оренбурда татар кызы бәйгесенә әзерлек бара. 20 мартта яшьлекнең үзе кебек матур бәйрәмдә 10 туташ катнаша. Анда Оренбург гүзәле билгеле булачак. Конкурсның беренче өлешендә катнашучылар камыр басты, токмач кисте. Шулай ук шәһәрнең татар шәхесләре белән бәйле булган урыннарда экскурсия кылды. Кызларны конкурска әзерләүчеләр Оренбурның Ак калфак оешмасы, Хөсәен Ямашев исемендәге китапханә, татар театр хезмәткәрләре. Нәкъ алар туташларны сөйләм телен үстерү, үз-үзләрен сәхнәдә тоту алымнарына өйрәтте. Гореф-гадәтләребез, рухи матурлык, телебез бәйрәменә әзерлек турында Фирүзә Әбсәләмова репортажы. Токмач кисүне әни белән электән үк өйрәнә идек инде. Конкурска булгачтын вакытка да кисеп карадык, әни белән кем тизрәк кискәнен карадык. Кем җиңде? Әни. Да мин тырыштым, әз генәгә соңга калдым. Кемнәр нинди сан астында чыгыш ясый? Кызларга хәзер инде бу да билгеле. Алар бәйгегә әзер. Махсус алъяпкычлар белән баш яулыклар тегелгән. Токмачны да барысы да кисә белә. Сынау башланды. Катнашучыларның барысы да диярлек талибәләр. Болай итеп камырны басу, токмачны кисү өчен кызларга көннәр, сәгатьләр белән бергә дистәгә якын килограмм он да кирәк булгандыр. Шартлар гадидән түгел. Сусыз, бер йомырка белән оннан һәм аз гына тоз кушып камыр басу. Камыр басылды, токмач киселде, бәйге тәмам. Иң оста токмач басучы, димәк, җиңүче әлегә сер булып калсын. Кызлар белән танышуны дәвам итәбез. Токмач кисергә кыен булмады. Без әдиебез белән өйдә һәрвакыт кисәбез. Токмач кисүемне конкурс өчен генә өйрәндем. Үз эшеңнән канәгать булган мизгелләрнең берсе хезмәт нәтиҗәсе. Кызлар кискән токмачтан аш та булдырдылар. Безнең катнашучылар 10 кызыбыз, Оренбургның өлкәсенең 7 районыннан. Бүгенгесе көнне кызларыбызны токмач кисү, токмач җәюдән сынап карадык. Алда кызларны Оренбургның тарихи урыннары, бөек шәхесләрнең эзләре буенча сәяхәт көтте. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында сан буенча Оренбург татарлары Казаннан кала икенче урында тора. Танылган шәхесләр дә күп яши. Язучылар белән шагыйрьләр, булачак композиторлар. Гасырлар үтүгә карамастан аларның йортлары әле дә сакланган. Без хәзер Дәрдмәнд йорты янында торабыз, басып торабыз. Һәм шулай ук без Хөсәйни мәдрәсәсе янында булдык. Аннан соң хәзер инде менә Галимҗан Ибраһимов укыган Вәли мулла мәдрәсәсе янына барабыз, беренче Оренбургдагы мәчет янына барабыз. Ризаэддин Фәхретдиннең йорты янына, Шакир Рамиевның йорты янына, Җәүдәт Фәйзи туган йорт. Шәһәр буенча экскурсия шагыйрь Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Әлфия Гайсовна безгә бүген бик кызыклы, бик тарихтагы булган әйберләрне сөйләде. Менә без озакта Муса Җәлилнең памятнигына килгән, бик миңа охшады. Сыңарак бәйгегә әзерләнү Хөсәен Ямашев исемендәге китапханәдә дәвам ителде. Татар кызы 2019 бәйгесе 20 мартта Оренбург татар драма театрында үтәчәк. Шунда ук җиңүче дә билгеле була. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә намуслы хезмәт итә, халкына, ватанына лаеклы булырга тырыша. Казахстан Республикасының Актүбә шәһәрендә дә шундый милләттәшләребез шактый. Төрле чорларда яшәп, ачысын, төчесен татыган алар. Ә хәзер сүз Актүбәдә булып, татар эзләреннән тагын бер кат узган Таңсылу Насыйровага. Актүбә шәһәренең татар бистәсе хакында күп сөйләдек. Бистәнең нуры, ераклардан балкып торган мәчете дисәк, ялгыш булмас. Ул 1901 елда салына башлый һәм 1904 елда төзелеп бетә. Аллаһ йортын төзүче татар кешесе. Без аның оныгы белән күрештек. 1892 елны Оренбургдан монда килә минем бабаем Курбанаев Әхмәт Фазыл. Килә дә монда Татарский слободканы сала башлый. Беренче татарский школа салган, беренче кечкенә мичет салган, барында йөргән, бары ответственный шул минем бабаем Курбанаев Әхмәт Фазыл. Шул беренче монда татарский слободканы сала башлаган шул кеше ул. Рәшит Садык улының бала чагы Бөек Ватан сугышы елларына туры килә. Тыл ветеранының медальләре бихисап. Тормыш юлын ул Актүбә шәһәрендә башлый. Сугыш вакытында кыен вакыт. Шунда инде кеше эшләгән кешеләр юк. Шул вакытта монда Красная звезда дигән артель бар иде, сапожный мастерской. Шул артельгә барып мин эшкә кердем. И тимер юлда эшләгән кешеләрнең аяк киемен ремонтировать итә идек. Ә ул вакытта паровоз барлыгы күмер белән ягыладыр. Инде чүкеш белән азрак сукканда ботинкага прям кап-кара булып төн буладыр шунда. Бөек Ватан сугышыннан соң Рәшит Корбанаев 7 сыйныфлы мәктәпне тәмамлый. Ташкентның машина төзү техникумын бетерә. Соңрак Украинаның Николаев шәһәрендә 3 ел хәрби хезмәттә була. Аннан Актүбә шәһәренә кайта. Биредә рентген җиһазлары җитештерүче заводка эшкә керә. Шунда эшли башладым. Заочно Саратовский институт бетердем. Вот. Заводта 25 ел эшләдем мин. 20 ел начальником опытного цеха булып. Башлы опытный цехның башлыгы. Опытный цехның яхшылыгы шул ие, бөтен чыга торган яңа аппаратлар рентгеновский бары беренче опытный цехта эшләнәдер ие. Советский Союзның бөтен рентгеновский кабинетларга җибәрәләр ие. Рәшит абый гомере буе заводта хезмәт итсә, аның тормыш иптәше Фруза апа гинеколог булып гомерен шифаханәләргә багышлый. Алар Ташкентта кавышсалар да, бер-берен балачактан ук белеп үсәләр. Шук, сөйкемле кыз нәни вакытыннан ук Рәшит абыйларга кунакка килә торган булган. Кечкенә вакыттан без районда тора торган идек. Минем әтием партийный работник, Актүбәгә совещание килгән вакытта очередь буенда балаларны Актүбәгә алып килә торган иде. Шул безнең шул апаебызның өенә. Шул апаемның өендә анда ике әби бар иде. Әби, дәү. Алар чәчәкләр утырта торган иде үзләренең авылысында. Мин килгәндә карасам, бу чәчәкләр нигә бочкада утыра? Нигә буларны кисеп вазага нигә утыртмый икән дип, бәре чәчәкләрне җыелып алып, вазага утыртып куйдым. Ул әбиләр ул вакытта мунчага китеп калган иде. Мунчадан килеп караса, авыласында торган бочкадагы чәчәкләр берәү дә юк. Шуннан алар минем әтием әйтте, Габдулла, кайсы балаларны алып килсәң дә алып кил, менә бу кызыңны алып килмә. Бик усал икән. Чыннан да, киләчәктә чаян кызның тыйнак малай белән кавышасын белмәсәләр дә, хәзер инде алар бергә матур гына гомер итәләр. Аларның ил халкына куйган хезмәтләрен рәхмәтләп бетергесез. Ә инде Рәшит абыйның Актүбәдә мәчет салучыларның оныгы булуы үзе бер горурлык. Саулык аларга. Таңсылу Насырова, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казахстан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карадыгыз бүгенгә менә шулар. Алдагы көннәрдә дә бергә булыйк. Сау булыгыз.